Hayırlı gün минем дусларым. Тирә-ягыбызда, табигатыбызда кыш хөкем сүрә. Юллар ак келәм, утларда ак кар бөртекләре ялтырый. Ә мин сезне җылы студияда сәламлим. Кыш карлы булырмы, салкын булырмы, иң мөһиме имин килсен. Ә без синең белән бүген кышкы кичләр турында сөйләшербез. Хәзер урамда бик тиз караңгылана, озак уйнап та булмый. Караңгы төшә. Шушы кышкы кичләрне син ничек үткәрәсең? Нинди шөгыльләрең бар синең? Нәрсә эшлисең? Ничек дисең? Китап укыйсың. Рәсем ясыйсың. Курчак белән уйныйсың. Конструктор җыясың. Кызык. Әйдәле, бүгенге дәрестә кышкы кичләрне күңелле шөгыльләр белән бизик. Кемдер бәйлидер. Менә йомгак. Менә җеп. Әнә песи йөри уйнап. Менә булар энәләр. Остагына бәйлиләр. Шигү дә шигә беләм. Үзем рәсем төшерәм. Кулымда шигүләр. Менә киерге, җеп, энә. Тукымада җитез генә эзләр ясап йөгерә. Матур бизәкләр төшерү өчен аларны башта ясарга кирәк. Синең Нәҗип исемле малай турында ишеткәнең бармы? Нәҗип шулай матур рәсемнәр төшереп бирә торган булган апаларына. Ә мин кичкенә вакытта әниемнең рәсем дәфтәреннән карап төшерә идем. Үзем уйлап ясаганым да истә. Бу бик кызыклы шөгыль. Димәк, сиңа киерге, энә, җепләр, тукыма һәм рәсемнәр кирәк булыр. Конструктор җыярга яратасыңмы? Мин дә. Менә бу жирафны кая куйым икән? Кич утыру. Гаилә белән рәхәтләнеп сөйләшеп утыру, бергәләп көлешү, борчылган, шатланган вакытларны сөйләшү, бәлки туган тумачалар кушылыр әле. Кич утыру халкыбызга хас күркәм гадәт. Ул әле иптәш кызыңа, дустыңа, аулак өйгә кунакка баруда. Моңлы кич. Кичләрен төрле уен коралларында уйнап, җыр көйләүче моңлы гаиләләр дә бар. Алар кебек әле син дә кулыңа курай алырсың, гармун сузарсың, гитарада уйнарсың, моңлы җырлар җырларсың. Шөгыльләр бихисап күп, ә күңелгә якыны безгә ял, ләззәт бирә, хыял, максатка якынайта. Достым, синең әле үзеңнең дә бик кызыклы шөгыльләрең күптер. Кышкы кичләрең рәхәт һәм файдалы үтсен.